Исәнмесез яраткан тамашачыларыбыз. Эфирда барыбызда көтеп алган лайыклы хит тапшыруы һәм аның мөхәррире мин Эльвира Шакирова. Яңа айга аяк бастык. Апрель айы кар бураннары белән шаккаттырса, хит-парад та аннан кимен куймас дип уйлыйм. Инде бүген үк, хәзер үк яраткан җырыгыз өчен Мәйдан ТВ сайтына кирип тавыш бирегез. Лайклар көн сайын кабул ителә. Лайыклы хитның кунагы талантлы баянчы, җырчы Виктор Агапов. Сәлам, Виктор. Сәлам, Эльвира. Арулармы сез, хөрмәтле дуслар? Син Татарстанның халык артисты Виталий Агаповның улы. Әйе. Сәнгать юлын сайлауда әтиеңнең роле зур булдымы? Әтинең дә роле зур булды, безнең теләгебезнең дә роле зур булды. Бәлки иң зур өлешем монда язмыш кергәндер. Чөнки беренче тапкыр музыка мәктәбенә килгәч, мин вообще саксофончы булырга җыенган идем. Но мине фортепианога җибәрделәр. Һәм дә инде беренче дәрескә килгәч, без ничектер хөрмәтле Венера Галиеваның баян классына кердек. Һаман да шул класста утырабыз без күңел белән. Музыка мәктәбеннән соң без башта мин, аннары Владислав нигә Яршалы сәнгать көллиятенә кердек укырга. Һәм шул сәнгать көллиятен бетереп, без хәзер инде шул сәнгать юлын дәвам итәбез. Владислав ул син бер туган энең. Әйе. Сез гаиләдә 3 егет бит. Әйе. Алар нәрсә белән шөгыльләнә? Ну, минем әткәйем буенча Владислав Витальевич безнең тагын бер баянчы гаиләдә. Әйе. Без аның бәләкәй чаклардан бергә дуэтта уйныйбыз. Вот, ул безнең мультиинструментализм инде әзрәк әтигә охшарак җырлый башлады мәз генә. Улы дәдәебез Руслан үзе сәнгать юлында булмаса да, гел безгә ярдәм итә. Виктор, кайсы артистлар белән эшлисең? Менә күптәннән түгел без Винари Савый белән Пермь якларында, Хмауда концерт куйдык. Бәлки мин күбрәк әти белән генә эшлим. Син әтиңә тугры баянчы димәк. Әйе, персональный. Владиславтан аермалы буларак. Әйе. Әйе. Персональный баянист Виталий Агаповның. А Владислав кемнәр белән эшли? Хәзер ул Алмаз Мирзаянов белән эшли. Шуларның төркемендә бит. Әйе, аларның төркемендә, төрле банкетларда йөри, эшләп йөри. Һәм Казанда тора инде. Үз гаилә белән уже. Ул өйләнгән. Ул өйләнгән. Үзеңнең шәхси тормышың турында да сөйлә әле. Хөрмәтле кызлар, гафу итегез. Монда буш урын юк инде. Всё, занято. Син бит өйләнмәгән, димәк йөргән кызың бар. Ну, барысы да була, барысы да була. Виктор, хәзер сиңа музыка темасына берничә сорау бирәм. Аларга тиз арада җавап бирергә кирәк. Син әзерме, киттекме? Конечно. Беренче сорау: Щелкунчик балетын кем язган? Петр Ильич Чайковский. Мин сиңа хәтта вариантлар тәкъдим итәргә дә өлгермәдем. Дөрес. Скрипканың әнисе? Виолончель. Дөрес. Дөнья күләм танылган җырчы Рианага ничә яшь? 24, 34, 44. 34 булсын. Дөрес. Киләсе сорау: Әнкәй гөле җырының көен кем язган? Андай авыр сораулар булыр. Бик авыр сорау бу. Авыр сорау. Татарстан халык артисты Виталий Агапов. Җырлап күрсәтә аласыңмы бу җырны? Припевтан. Ничек тә ярый? Гөл җибәргән әнкәйе быек магыз. Йөрмәгез диеп моңаеп, авыр чакта киләм гел каршына. Әнкәй карый сыман елмаеп. Афәрин, Виталий Агаповның чалымнары бар тавышыңда. Шуңан улы бит. Әйе. Димәк, киләсе сорауга күчәбез. Күчәбез. Җырны дәвам ит. Бакчаларда чәчәк ата, син утырткан берлегән. Ул да сине көтә сыман ник килеп исен берегенән. Менә шундый җырлы матур әңгәмә булды бүген. Бик зур рәхмәт сиңа җавапларың өчен. Килгәнең өчен сиңа уңышлар телибез һәм саубуллашабыз. Рәхмәт. Сау булыгыз. Бәхет кушы кайда яши икән, белсәң иде аның серләрен. Бик азгына бәхет сорар иде, миханларга иде телләрен. Тормыш серле кызык катлаулы бит, аңламассың инде дөньяны. Хыялларда яши бәхет кушы, бер тотарбыз кебек без аны. Тормыш серле
катлаулы бит, аңламассың инде дөньяны. Хыялларда яши бәхет кошы, берип тотарбыз кебек без аны. Құшы қайда яши икән, таулардамы әллә урманыда? Оны бары күреп кала диләр, тикеп тәңге таңда торганнар. Тормыш серле, кызык катлаулы бит, аңламассың инде дөньяны. Хыялларда яши бәхет кошы, берип тотарбыз кебек без аны. Тормыш серле, кызык катлаулы бит, аңламассың инде дөньяны. Хыялларда яши бәхет кошы, берип тотарбыз кебек без аны. Берип тотарбыз кебек без аны. Құшы җирдә яши диләр, дөрес микән әллә юкы микән? Гомер буе безне ымсындырган, тоттырмаган сихри кошы микән? Тормыш серле, кызык катлаулы бит, аңламассың инде дөньяны. Хыялларда яши бәхет кошы, берип тотарбыз кебек без аны. Тормыш серле, кызык катлаулы бит, аңламассың инде дөньяны. Хыялларда яши бәхет кошы, берип тотарбыз кебек без аны. Хыялларда яши бәхет кошы, берип тотарбыз кебек без аны. Берип тотарбыз кебек без аны. Рамиля һәм Рамил Хәйретдиновлар гаиләләре белән ураза тота. Мәчетләргә йөрибез. Ураза айы булуына карамастан, мәҗлесләрдә алып барабыз. Май-июнь айларына әзерләнәбез. Яңа җыр, яңа клип чыгарырга планлаштырабыз, диде Рамил Хәйретдинов. Bağışladım Күңелемнең сагыш моңнарын. Йокыларга китсәм сине уйлап атты таңнарым. Сиңа килдем үтеп гомеремнең каршылыклы авыр юллары. Ач әле ач миңа йөрәгеңнән, яшьлек серләр анда калмасын. Ничә еллар буе сине көттем, күңелкәем инде шатлансын. Бәхетебез бикле ятмасын, бәхетебез бикле ятмасын. Урап хыял тауларыннан, сиңа килдем, сиңа карыйм мин. Ничек икән
яши нишек икән сиңа ярым мин ач әле ач миңа йөрәгеңнән яшьлек серләр анда калмасын ничә еллар буе сине көттем күңелдәем инде шатлансын бәхетебез бикле ятмасын ач әле ач миңа йөрәгеңнән яшьлек серләр анда калмасын ничә еллар буе сине көттем күңелдәем инде шатлансын бәхетебез бикле ятмасын бәхетебез бикле ятмасын бәхетебез бикле ятмасын Айгөл Зәйнуллинаның Болгар кызлары төркеменнән булуын беләсездер. Алай гына да түгел, Айгөл әлеге төркемнең сәнгать җитәкчесе дә әле ул. Кызлар булгач төрле хәлләр була. Кияүгә чыгалар, аерым җырларга телиләр һәм башкасы. Хәзерге вакытта 2 кыз бар, чакырган җиргә өчәү бергә барып җырлыйбыз диде Айгөл Зәйнуллина.
Апрель айы Лилия Вахитова гаиләсенә зур кайгы алып килгән. Җырчының Вадим исемле улы вафат булган. Вадим бик талантлы егет иде. Ул клиплар төшерү белән шөгыльләнде. Нинди генә сүзләр әйтсәк тә, ана йөрәген юатырлык сүзләр табып булмас. Лилия ханымга сабырлык, түземлек телибез. Вадимның урыны оҗмах түрендә булсын. Yazılgan yar күрәсен, уйласам да сине шатлыкка түрәсен. Күңелдә, төнледә уйларыма керәсен. Сөюем хакында барысын беләсен. Өметләргә түргән tatlı düşündürürsün. Minəm üçün qadirli geçimdirsin. Sine soluşam, sine akışam. Niye bulğan yarım. Nazlı yazılı mıla sazlı Dünyam al nurga törünəm. Düşünəm kökü bəxi məhəbbət sürünəm. Yürekmi başqalar sen bulsan yanımda. Qomatılıyım şu sözünü tağında tağında. Ümitlərgə türgən tatlı düşündürürsün. Minəm üçün qadirli geçimdirsin. Sine soluşam, sine akışam. Niye bulğan yarım. Nazlı yazılı mıla sazlı məhəbbət barı. Uşağına alım ini irkələ həm nazla. Yaratamın diyi dağın bir qabatla. Min barı sineki, sində bitmineki. Biz ikəv bəxtli, ikəv bəxtli. Ümitlərgə türgən tatlı düşündürürsün.
Вәсилә Сафина Апас районының бір оешмасында бухгалтерия хезмәткәре булып эшли. Көндез эшлим, кичен өйгә кайткач рәхәтләнеп җырлыйм. Ә җырлар белән күрше егете Айнур Салахов тәэмин итеп тора. Тагын гармунчым Дамир да бар әле. Мин җырлыйм, ә ул уйныйм дип сөйләде безгә Вәсилә Сафина. Бураннар минем якын сердәш, кара бураннар аша безгә бага, балландагы соңгы кызыл тәлгәр, кара бураннар аша безгә бага, Safılık ötesi birip tabiğatge Kabadı kışlar yavlab aldı təxi Mama kebek dingel balıtlardan Şir üstüne yavab bak bəxit Mama dingel balıtlardan Şir üstüne yavab bak Buranda kızıl telgeş yana Karlar küme almaysı yok kaynar Mühebbetli mayağın tebalar Birleşsinler yirken bizim canlar Альбина Абрамова елдан артык югалып торганнан соң кабат сәхнәгә кайтты. Вадим Захаров төркеме белән концертларга чыга башладым. Сәхнәгә сагынып кайттым. Тамашачы да югалткан, бик җылы каршы алды. Бу миңа тагын да илһамланып эшләргә этәргеч бирде. Хәзерге вакытта яңа җыр өстендә эшлим диде Альбина. Күлләрдә булмыйлар чүлләрдә яшиләр матурлык таратып назларга куенып бәхет
Сөюен, туғрылық болуын, саулығының бәғітінің барысын, саулығының бәғітінің барысын. Ирина Сайфуллина белән ураза темасына сөйләшеп алдык. Башыннан ахырына кадәр уразага кергәнем юк. Башта бәби көттем, аннары бала имездем. Шуңа күрә бер ай тотып карыйсым килә. Ураза тотучыларга Аллаһ Тәгалә савабын бирсен. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын, диде Ирина. Таллар җырлый таң аткач, моңлана кояш баткач, тал кызлары ни хәл итсен, сандугачны шаткач. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе таллары, талларның шаулаулары, сандугачның сайрап-сайрап иң яран сайлаулары. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Монда икәнен белгән, чишмә буена килгән, синдер ул бәгыркәемне телемләп телгән. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Ашкынып тора йөрәк. Ашкынып тора йөрәк. Лайыклы хит кунагы талантлы моңлы җырчы Илзидә Госман. Исәнмесез, Илзидә? Исәмсез Эльвира, исәмсез Мәйдан телеканалын караучы тамашачыларым. Сезне күрүебезгә бик шатбыз. Нинди яңалыклар белән килдегез безгә? Яңалыклар дип менә бүген яз килгән. Ниһаять, кар яумый. Көннәр җылытып җибәрде. Әйе, көннәр җылытып җибәрде. Иҗатка килгәндә инде менә ниһаять шактый гына паузадан соң мин төркемне туплап, инде гастрольләрем башланып китте, концертлар куеп, йөри башладык, Аллага шөкер. Кайсы төбәкләргә йөрисез? Әлегә авылларда йөрибез, районнарда йөрибез. Менә Алексеевск якларында, күптән түгел Пермь якларында, Пермь өлкәсендә булып кайттык. Сәхнәдә ничә ел иҗат итәсез? Сәхнәдә менә чагыштырмача яңа килгән җырчы дип саныйм инде үземне, 5-6 ел. Субханалла. Профессиональ сәхнәдә. Сәхнәгә чыккан саен нинди хисләр кичерәсез?
Яны аңлатып кына бетереп булмый, анда дулкынлану да бар, курку да бар, шул ук вакытта җаваплылык, сүзләрне онытмау микән дигән уйлар да керә башка, һәм инде шиксез рәхәтлек хисләре. Эйфория дип әйтәләр, менә шундый хисләр кичерәм чыгып киткәндә, һәм инде ул бер 2-3 ел җырлагач, тынычлап, үземнең карьяма иземә килеп төшәм. Бик яхшы. Репертуарыгызда нинди җырлар өстенлек итә, нинди җырларны кертергә теләр идегез? Минем репертуарда инде тамашачыларым беләдер, тормышның төрле проблемаларын яктыртучы җырлар, урын алган теге баналь җырлар бик күп түгел, ләкин анда мәхәббәт турында да, туган як турында да, әниләр турында җырлар бар. Менә хәзер уйлыйм инде туганнарым турында, якын туганнарым турында җырларым юк икән. Шул темага менә күңелгә керерлек шундый сүзләр, җырлар эзлим. Зидә, сезне тәнкыйтьлиләрме? Гомумән тәнкыйтьне ничек кабул итәсез? Тәнкыйть кирәкле шәйдер, бик яхшы кабул итәм, кирәкле. Мин шул тәнкыйтьтән үземне читтән карап, үземнең өстемдә эшләргә, үсәргә бик ярдәм итә тәнкыйть. Ләкин кем тәнкыйтьли бит әле менә теге социаль челтәрләрдә сине йөзен күрсәтмичә, сиңа явыз, начар, усал сүзләр белән тәнкыйтьләгән кешеләрне, аларны уйламыйм да инде менә сәхнәгә якын, культураны, иҗатны яраткан кешеләрнең тәнкыйтен киресенчә үзем менә якын итеп алам, чөнки сорыйм хәтта нинди кимчелекләрем бар, менә нәрсәләр бар, турысын гына әйтегез әле дип сөйләшкән кешеләрем бар, һәм аларның фикерләрен тыңлап инде үземне өстемдә эшләргә тырышам. Нинди кимчелекле якларыгыз бар? Бар минем нәрсә дип әйтим, менә йөзгә кай вакытта бөтен борчулар килеп чыгарга мөмкин, менә шуларны бетерү өстендә эшлим. Каушау килергә, тыйнаклык, менә шундый кирәкмәгән йөзгә чыга торган әйберләр чыгарга мөмкин инде, ләкин инде бу минем үз өстемдә күп эшләгән саен китә дип уйлыйм. Һәм һәр вакытта да ачык йөз белән елмаеп, авызны җырып шулай чыгарга тырышам. Бар инде, сәхнәдә үзем тотышлар буенча тәнкыйтьләр бар, менә алар өстендә эшлим. Җыр сүзләрен онытканыгыз бармы? Җыр сүзләрен оныткан бар, хәтта чыгып киткәндә беренче юлын онытканым бар. Ләкин ничектер ул уже теге җыр музыка башлангач, проигрыш башлангач, минем Аллаһ Тәгалә ничектер менә минем ярдәм итә дә, шулай башлап җибәрәм, аннан соң уйлап куям җырлаганда, ох, мин әйтәм, ничек оныткан идем бит, Аллага шөкер дип шулай иштән уйлый җырлыйм инде. Зидә, хәзер сезгә музыка темасына блиц сораштыру тәкъдим итәм. Сез әзерме? Әзер. Алайса киттек. Мазурка кайсы халык биюе? Так, мазурка аны поляклар бии бугай. Дөрес, поляк биюе. Зөфәр Хәйретдинов кайсы районда туган? Зөфәр Хәйретдинов ул минем якташым диярлек. Безнең туган авыллар бик ерак урнашмаган, 15-20 километр, ләкин районнар гына төрле. Ул Казы дигән авылдан, татар казысы, ул Питреш районына. Сез балык бистәсе кызы. Мин балык бистәсе. Киләсе сорау: Алтын Урда либреттосын кем язган? Нәҗип Җиһанов яки Резда Ахиярова? Менә мин бу балетында булдым. Ләкин Нәҗип Җиһанов түгелдер инде, чөнки ул яңарак, чагыштырмача яңарак опера. Шуңа күрә Резда Ахияровадыр. Дөрес. Киләсе сорау: Зур симфоник оркестрда ничә музыкант? Бик күп. Вариантларны Әйдәгез булай дип әйтәм. 500 түгел. 100 һәм 50. 100. Дөрес. Җырны дәвам итегез. Кайсы каенда, кайсы син аера алмый тик торам? Кайсы каенда, кайсы син аера алмый тик торам, ялгыш каенны кышканымын, мин аны син дип торам. Афәрин, бик матур булды. Рәхмәт Зидә, кызыклы җавапларыгыз өчен, тавышыгыз, моңыгыз өчен. Сезнең белән саубуллашабыз. Зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Хөрмәтле тамашачылар, мәйданны караучылар, сезгә дә саулык, сәламәтлек, бәхет, шатлык теләп үземнең концертларымда көтеп калам. Сау булыгыз. Arja
Айгөл Хәернасова тормыш иптәше белән бер ул үстерә. Март айында Рамазанга 7 яшь тулган. Улым бәхетем, кояшым ди Айгөл. Беләм, дустым, үзем дә 2 малай әнисе буларак, ана һәм ул арасындагы мәхәббәтнең ни кадәр көчле булуын бик яхшы беләм. Иң мөһиме, җир йөзендәге барлык балалар сәламәт һәм бәхетле булсын. Bakışamı türünde hüssep var mileş Sırlarım silim sıra bir kineş Kilişi bir günden kilişi yanıma Gaşık yüreğim susadın nazga Mileş demler kaldı yerinde Sası yok ise kırdı köngülge Uyularım tiksinde mehabet ilinde Var mileş bulup yaşı gül birge Mileş demler kaldı yerinde Sası yok ise kırdı köngülge Uyularım tiksinde mehabet ilinde Var mileş bulup yaşı gül birge Mileşinin nazlı kıyaş nurları Tibrede ana kışlar sayrağı Kilişi bir gündem kilişi yanıma Gaşık yüreğim susadın nazga Mileş demler kaldı yerinde Safsı yok ise kırdı köngülge Uyularım tiksinde mehabet ilinde Var mileş bulup yaşı gül birge Yaşı gül birge Mileş Uçraştık güzler yoğaldı sizler Sayramay kışlar tındalar jiller Süyü ilinde var mileşler biz Yazılar köngülde uğramda kız Mileş demler kaldı yerinde Safsı yok ise kırdı köngülge Uyularım tiksinde mehabet ilinde Var mileş bulup yaşı gül birge Mileş demler kaldı yerinde Safsı yok ise kırdı köngülge Uyularım tiksinde mehabet ilinde Var mileş bulup yaşı gül birge Uyularım tiksinde mehabet ilinde Var mileş bulup yaşı gül birge Var mileş bulup yaşı gül birge Yaşı gül birge Mileş Быелның февралендә әни булган Динара Шәйдуллина ниһаять интернет шелтәренә әйләнеп кайтуы турында хәбәр итте. Озак югалып торырга туры килде. Иҗатыма бик күп вакыт сарыф итмәсәм дә, күпләрегез яратып өлгергән җырларым бар ди Динара. Бүген ул шуларның берсе булган Пар канатлар җырын башкара. Yalğız qanat jilib bulamay, minib bulamay yürlərgə. Yaz
Лайыклы хит тапшыруы бүгенгә тәмам, дуслар. Рамазан айы мөбарәк булсын, тоткан уразаларыбыз кабул булсын, изге айда теләнгән теләкләр чынга ашсын. Әмин тапшыруның мөхәррире Эльвира Шакирова һәм безнең иҗат төркеме сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Мәйдан каналы белән бергә булыгыз.